Әлбәттә, менә тормыш шундый бит инде ул теге җәннәт бакчасы гына түгел. Җәннәт дөньяда юк, җәннәт ул ахирәттә иншаалла була. Һәм кайбер гаиләләрдә әлбәттә инде һәрбер кеше үзенең баласының тәртипле, тәүфыйклы булуын тели һәм теге тормышның куркынычларыннан, ямьсезлекләреннән бөтенләй аералар, үзләренең теге бер аерым дөньяда яшәткән кебек яшәтәләр, теплица дип әйтикме инде ул авылда булсын, кайда булсын. Бу шулай үсә, мәктәпне бетерә һәм зур уку йортына урнаша укырга дип әйтик инде. Ә килгәч инде ул күрә теге тәртипсезрәк дуслар да килеп чыгарга мөмкин, кызлар да килеп чыгарга мөмкин. Шулай бозылып китүе дә мөмкин, саклану чарасы булмаса. Шуңа күрә инде без балаларыбызга өйрәтә алсак иде, әлбәттә, начарлык та бар, ләкин начарлыкны үтәмәскә тиешбез. Менә бу харам, ул тыелган. Ни өчен тыелган? Без теге кызыктырып кына түгел, теге ярамый дип кенә әйтеп калып түгел, аның начар икәнлеген, зарарлы икәнлеген аңлатып, шуңа ияләштерергә түгел дә, инде шуңа саклануны күрсәтергә өйрәтеп калырга тиеш. Һәм шул ук вакытта яхшысы да бар. Яхшыны кылсаң, әлбәттә, син дөньяда да бәхетле һәм ахирәттә дә бәхетле буласың, кыен, авыр хәлләргә калмыйсың икәнлекне сеңдерә алсак иде балаларыбызга. Менә гомумән белем алу хакында караганда, исламның менә 5 нигезе бар. 5 нигезе ул иман, намаз, ураза, зәкят, хаҗ. Иман ул ышану. Мөселман кеше ышана икән, ул үзенә күрә идеология дип әйтикме, фикерләүне арттыра. Ничек ышанырга кирәк, нәрсәгә ярый, нәрсәгә ярамый, Аллаһның хакында, фәрештәләр хакында, пәйгамбәрләр хакында белем ала. Икенчесе, намаз укыйбыз икән, намазның вакыты керүен белергә тиешбез. Намазга кыйблага таба басырга кирәк, ничек кыйбланы табырга? Урманда булсаң, өйдә булсаң, күршеләргә, туганнарга, икенче шәһәргә барсаң, кырда булсаң, һәрбер мөселман кеше кыйбланы таба белергә тиеш. Өченчесе бит инде ул ураза, менә Рамазан айы кайчан керде, кайчан бетте, нинди көндә бетте, аны бөтен мөселман кешесе дә белергә тиеш. Бу телисеңме, теләмисеңме, белемгә өйрәтә, астрономиягә өйрәтә торган белемнәр. Дүртенчесе хәлебездән килсә, зәкят бирү. Зәкят биргәндә дә саный белергә тиешбез. Математика дип әйтик, бухгалтерия эшләрен без яхшы белергә тиешбез. Бишенчесе инде шулай хәлебездән килсә, гомеребездә бер мәртәбә хаҗга бару. Хаҗга барган вакытта да без географияны белергә тиешбез. Без телләр бераз белергә тиеш булабыз. Кешеләр белән ничек аралашырга, мөгамәләне белергә тиеш булабыз. Телисеңме, теләмисең, бу белем алуга мөселман кешене этәрә. Менә урта гасырларда күп кенә белемнәрнең алга китүе ул мөселман илләрендә мөселманнардан килеп чыккан, ул юкка гына түгел, чөнки динебез безне этәргеч ясый, белемле булырга, белемне алырга һәм булган белемне кешеләргә дә өйрәтергә динебез чакыра.